Лаяшты авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтәебез, Фауат Җәүдәт улы Гатауллинны яңа еллар алып килгән. 65 яшьлек истәлекле гомер бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Сәламәтлек иң зур байлык диләр. Шушы байлык әтиебездә имәндәй нык булсын иде. Сау сәламәт булып, якты дөньяның барлык шатлык сөенечләренә төренеп, бәхеткә күмелеп яшәргә язсын кадерле безгә. Безнең сөекле кешебез 1956 елның 1 гыйнварында Җәүдәт белән Хәдичәнең тату, ишле гаиләсендә көтеп алынган бала булып дөньяга аваз сала. Бала чактан ук тырыш, чырыш, бар эшкә дә чыныгып үсә. Мәктәп елларында ук туган хуҗалыгында комбайнер ярдәмчесе булып эшли. 1974-77 елларда Тын океаны флотында су асты көймәсендә хәрби хезмәттә була. Кадерле без бераз вакыт чит якларда бәхет эзләп караса да, туган як, туган туфрак, туган авыл үзенә тарта. Туган авылында мәхәббәтен табып, 1983 елның бар дөнья чәчкәләргә күмелгән май аенда Лаяшты авылының иң салу, иң уңган Әлфия Мирзамөхәммәд кызы белән кавышып, гаилә корып җибәрәләр. Гаиләләрен түгәрәкләп, мәхәббәт җимешләре булып, 1984 елның февраль аенда нәселләренең дәвамы уллары Фидан. 1987 елның ямьле июнь аенда зур сөенеч өстәп кызлары Айгөл дөньяга килә. Кадерләребез безне ике сабыйларын җил яңгыр тидерми, яхшы итеп тәрбияләп үстереп, укытып, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүген икебез дә гаиләле. 4 ыныклары, шатлык куанычлары үсеп килә. Безнең әтиебез бик тынгысыз кеше, гомер буе туган җир кадерен белеп, механизатор булып эшләп, лаеклы ялга чыкты. Бүген дә хаклы ялда булуына карамастан, кул кушырып утырмый, күпләп мал туарын асрап, үзенең шәхси тракторы белән халыкка ярдәм кулы суза. Җир сөрә, нинди ярдәм кирәк, барысын да эшли. Бүгенге юбилей көнендә әтиебезгә тик рәхмәт сүзләре генә җиткерәсе килә. Алдагы көннәрдә дә сау сәламәт булып, әниебез белән бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, бар күгәрченнәрдәй гөрләшеп кенә, безнең уңышларга сөенеп кенә, тазалыкта, муллыкта, шатлыкта озын гомер кичерергә язсын Ходай. Без бәхетле җирдә сез булганга. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәрчак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә, күңелләрдә оча күбәләк. Озын гомер насыйп итсен Ходай, игелекле булсын тормышың, янәшәңнең пар канатың барсын, тоеп һәрчак кайнар сулышың. Сокланмаган кеше сирәк сиңа, син күпләргә яшәү өлгесе, яшә, кадерле без, 100 яшеңә кадәр булып безгә вөҗдан көзгесе. Зур хөрмәт белән сине эзләп яратучы тормыш иптәшең Әлфия, улың Фидан, киленең Альбина, кызың Айгөл, кияүң Илдар, аныкларың 2 Илназ, Финат, Айлина. Хөрмәтле юбилярыбыз Фауат Җәүдәт улы, гомерегезнең матур мизгеле, 65 яшьлек истәлекле юбилее котлы булсын. Киләчәктә дә шулай кадерле кеше булып, балаларыгызның, оныкларыгызның уңышларына гына сөенеп, озын-озак бәхетле көннәрдә пар канатларыгызны кагып, ныклы сәламәтлек белән хәерле көннәрдә яшәргә Ходай насыйп итсен. Бәйрәмегез күңелле үтсен.
жырлап кешерілік. Үйіміздің өзегі сенәті, ғайлабіздің жүрегі сенәті, барыбызның тірегі сенәті, язмышыбыз бөлегі сенәті. Үйіміздің өзегі сенәті, ғайлабіздің жүрегі сенәті, барыбызның тірегі сенәті, язмышыбыз бөлегі сенәті. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның тирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның тирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның тирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның тирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның тирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.